Кендир, алма, песок, букей, суган. Аларны алдым. Мәйтәм, шәһәрләр шуңа ябык та инде алар. Җыен химия ашап магазиннан. Ә бездә барысы да үзебезнеке, йомыркасы да үзебезнеке, бәрәңгесе дә, суганы да, шикәре генә Заинскийныкы. Әйе. Наил, теге йомыркаларны җыяла әйдә. Җый, ато хәзер күрше Мәдинәгә кирип ала барысында. Җый. Вау, цирк килгән. Анда без кичәләр сорык барганнар булачак. Олуга кайт. Мин сине Рябушка белән таныштырам. Әйе. Бесплатно булай гына. Бер җенлек белән таныштырам. Ул безнең арада сыер дип атала. Кара. Әйе, аның мөгезләре дә бар. Акча да телисе юк. Береки балалары да бар. Теге сезнеңчә пони. Әйе, кара. Менә, күрдеңме? Пони. Әйе, менә шундый. Йыланнары да дөнья менә моннан аякка уралып йөриләр.